Исәнмесез, эфирдә аңлаулыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә этләр өчен махсус мәйданчык булдырмакчылар. Каракүз фестивале Әлмәтне мәдәни үзәккә әйләндерде. Ут күршеләребез авыл бәйрәмен гөрләтте. Экология департаменты шәһәр халкы белән берлектә Бигәш 139 йорты янындагы территория буенча өмә үткәрде. Ул яңа проектка старт буларак кабул ителде. Тулырак Ләйсән Галиева материалында. Мәйданны җыештыру максаты экологик яктан чистарту гына түгел, шулай ук бушлыкны файдаланып, эшчеләр өчен махсус территория булдыру. Еще утром здесь, на этой площади, был бурьян. Наши дорожники помогли нам. Они трактором весь бурьян скосили. И вечером после работы вот все мы тут собрались произвести очистку уже от мусора. Мусора очень много, которое вышло под травой. Өмә Татарстан Республикасы шәһәрләрне үстерү институты проекты инициативасы белән булдырылган. Моңарчы проект Әлмәт шәһәренең эт хуҗаларының актив җәмгыяте белән очрашып, әңгәмәдә эт хуҗалары, шулай ук ветераннар, кинологлар белән этләр йөртү өчен территорияләр тәкъдим ителгән иде. Сейчас наша задача потихонечку начинать активировать эту территорию, чтобы сообщество тоже чувствовало свою причастность, чтобы эта территория потом жила, чтобы это не было просто объектом инфраструктуры, который будет построен и стоять, вот, а чтобы действительно в дальнейшем наполнялась активностью, жизненными занятиями всевозможными, в том числе развивал кинологический спорт в Альметьевске. Якындагы аллея буенча хәзерге вакытта этләр белән йөрүчеләр бихисап. Оештыручыларның исәбе чүп-чарны җыеп, үләнне чапканнан соң эт хуҗаларының агымын бу территорияга күчерү. Әлегә мәйдан киртәсез булса да, бүген үк монда этләрне өйрәтү белән дә шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Мы делаем для тебя площадку. Убираемся. Пойдешь помогать? Давай, бери. Бери, пойдем. Пошли, куда понес? Идем. Сюда идем. Давай, неси сюда. Сюда неси, давай. Иди сюда. Да, молодец. Все, брось. Все, не трогай. Планлаштырылган төзекләндерүләр нормативлар буенча бара. Торак йортларның тәрәзәләреннән һәм барлык коммуникация линияләреннән ерак. Инфраструктура мәйданчык белән генә шикләнми. Биредә махсус урыннар һәм пакетлар өчен бокслар да куелырга планлаштырыла. Шул исәптән проект ике глобаль проблеманы хәл итүгә юнәлдерелгән. Караучысыз этләр санын һәм юллардагы экскрементларны киметү. Для меня огромное значение имеет появление в нашем городе большой функциональной дрессировочной площадки, потому что сканы-корсы – это служебная порода, для нее требуются определенные нормативы, вот, и определенные снаряды, скажем так, которых у нас в городе нет. Борзы, им нужен простор, вот, они должны бегать. Сыйфатлы инфраструктура булдыру башта кечкенә локаль урында үз йорт хайваннарын җыештырырга өйрәтергә мөмкинлек бирәчәк. Аннары бу гадәт алга таба да күчәр дип ышана оештыручылар. Әлмәттә соңгы елларның иң зур мәдәни чараларының берсе булган Каракүз фестивале башланды. Узган елдагы кебек ул июль-август айларында узачак. Каракүз фестиваленең беренче көннәре калабыз халкын һәм кунакларын этник мәйданчыкка җыйды. Ул этномаркет һәм этнофолк концерттан гыйбарәт булды. Заманча фолк коллективлар һәм башкаручылар арасында Якутиядан Алена Ууттай, Казахстаннан Хазар этнофолк төркемнәре чыгышларында күрергә һәм тыңларга мөмкин иде. Этнофестиваль, этномаркет ярминкәсе, төрек милли уеннары локацияләре, музыка уен коралларында уйнау буенча мастер-класслар, тематик фотозоналар белән җәлеп итте. Фестивальнең тәм-томнар белән сыйлану өлешендә өстәл һәм утыргычлар да тематикага туры китереп ясалган. Биредә тарихка якынаю мөмкинлеге дә булдырылган. Мисал өчен Казаннан килгән Алексей Егоров 5 ел төрки халыкларының баш киемнәрен тегү белән шөгыльләнә. Бик теләп 2нче ел рәттән Каракүз фестиваленең этномаркетында катнаша һәм хатын-кыз иратлар бүрекләренең нәрсәдән ничек ясалганын аңлата. Отец был казахом, и тут как-то корни сыграли, начал листать историю кочевников, общетюркскую, и начал головные уборы шить. Первую шапку пошел из дубленки ржаны. Сейчас уже вышли на уровень каракуль, уже мега дорогой используем. Сейчас вот новые модели появились.
приобщение к сканке. Это прям по истории. Қора күз фестивалінің ұйыштырушысы Татнефть Хайрия фонды олар ел сайын әлмәт холқын һәм қонақларын сүйіндірә. Фестивальның бірінші күннәрендә үк биредә заманча аңлауда Қора күз исемле мурал ясала. Аны Қозанлы рәссам Татьяна Бакирова тормышка ашыра. Быелгы фестиваль карап йөрү генә түгел, катнашу, күз алуны киңәйтү ягыннан да җентекләп уйланылган. 2023 елның Лето Каракуз фестивале мастер-класслар санынан тыш та үзенчәлекле. Особенностью этого года является у нас археологическая площадка. Здесь мы выставляем предметы, найденные в ходе археологических исследований в Альметьевском районе. Самый старый из них – это 2000 век до нашей эры. Датируется керамика. Я думаю, интересно будет большинству жителей города узнать, что 4000 лет назад здесь, в нашем городе, на территории нашего района была довольно развитая цивилизация. В частности, это индоиранские племена. Қора күз фестивалінің этник темаға багышланган мәйданчыгында узган концертта чыгыш ясау өчен илебезнең төрле төбәкләреннән башкаручылар чакырылган. Алар арасында якутлар, бурятлар, казахлар да бар. Отличие нашей концертной программы от подобных, скажем, фольклорных, что выступающие ребята, сольные коллективы играют исторически несколько более глубокую музыку национальную, поэтому она называется этническая. Этническая, когда еще, собственно, не было разделения на национальности. Например, как пример, тюркская, финно-угорская, славянская. Этник эстрада йолдызларының чыгышларын көткән калабыз кунаклары арасында илебезнең мәдәни башкаласы булган Санкт-Петербургтан килгән кунаклар да бар. Я первый раз на фестивале «Каракуз». Давно наблюдала за ним в социальных сетях и очень хотелось попасть сюда, на этот замечательный праздник. Буквально месяц назад выставка народных инструментов представила свою экспозицию у нас в Санкт-Петербурге в Шереметьевском дворце. И они привезли 50 экспонатов. И большая часть экспонатов, по их словам, находится здесь. 700 экспонатов. Ширмешән районы Туймәт авылында авыл бәйрәме гөрләп узды. Ут күршеләребез булган бу районда авыллар үсешенә тиешле игътибар дәүләт тарафыннан гына бирелми. Биредә якташлар җәмгыяте дә нәтиҗәле эшли. Халык өчен бәйрәмнәр оештыруда нәкъ менә аларның роле зур. Ильяс Галимов Россиянең спорт Татарстанның атказанган спорт мастеры. Күп тапкырлар дөнья чемпионатларында җиңүче һәм күп кенә сабантуйларда келәм батыры булган легенда. Әлмәттә генә дә ул сабантуй пьедесталының беренче баскычына 12 тапкыр күтәрелә. 10 тапкыр бөтен Россия дәрәҗәсендәге ярышларда югары бүләк яулый. 26 тапкыр республиканың төрле чемпионатларында беренче була. Шын дус, шын көрәшче, аның кебек көрәшче әле, наверное, дөресен әйткәндә, бүген көндә әле аның дәрәҗәсендә көрәшкән көрәшче юктыр дип саныйм мин. Күзәтеп тә барабыз бит инде, көрәшчеләрне дә, ярышларны да. Аның белән көрәшкән әйтеп бетереп булмый, наверное, бик күп көрәштек без аның белән. Шын көрәштек, һәр вакытта да алышу бирүчеләр булмады, шын көрәштек без аның белән. Россия спорт мастера, Россия чемпионы Рамиль Вагизов каләмдәше Ильяс Галимов исемендәге балалар арасындагы турнирны оештыручыларның берсе. Мондый чараның максатын батырның исен мәңгеләштерүдә генә дими, иң беренче чиратта сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм милли йолаларны саклап калуда, ди. Данлы көрәшчеләр традицияләрен дәвам итүче Россиянең спорт мастеры Марат Каримов та шул фикердә. Кичкенә авыл булса да, безнең авыл 4-5 мастер спорта ясаган авыл. Шул Галимов Ильяс Самат улы заслуженный мастер спорта России, дөнья чемпионы. Вагизов Рамиль Ханиф улы тоже чемпион России, Татарстан чемпионы. Бадридиновлар мәсәлән. Шул Илнарова мен. Миңа кажется, безнең кичкенә авыл өчен бу начар результат дип уйламыйм. 30-45-60 һәм аннан да зурак гәүдә авырлыгында 18 яшькәчә ир-егетләр бир алышты. Катнашучылар арасында Ширмешән районы авылларыннан тыш республиканың башка районыннан да спортчылар килгән иде. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Туймет авылының тағын бір мәшһүр кішісі Билбау күрәші бойынша дүния чемпионы Россия спорт мастері Ильяс Галимов. Онда тумаса да шул авылның хавасын сулап, суын ішіп, ішләп үскен бұл егіт авылның күрәшчілер гильзиясын лайықлы дәвам итеп кенә қалмады. Еш спортчыларны да үстерергә өлгерде. Оның кілемдәшләре туған авылында истәлек турниры да уздырды. Менә шулай күмәк итеп җыелып авыл бәйрәмнәре үткәрү Татарстан районнары авылларында күптән килгән күркәм күренеш. Быел исә Ширмешан районы Туймат авылында бу бәйрәм бигрәк тә югары рухта һәм оешкан төстә уза, чөнки быел авылга нигез салынуга 280 ел тулуын бәйрәм итәләр. 280 ел зур булмаган авыл өчен ярыйсы ук саллы гомер. Хәер, тарих битләренә күз салсаң, авылдагы халык санының 1000-нән дә артып киткән чоры билгеле. Бүген авылда 9 еллык мәктәп, балалар бакчасы, фельдшерлык, акушерлык пункты бар. Басу мәйданнарын инвесторлар да эшкәртә, гаилә фермерлары да эшли. Туймат авылы илебезгә күренекле шәхесләрен үстереп биргән. Алар арасында ат казанган нефтьчеләр, төзүчеләр, фән эшлеклеләре, халык мәгарифе отличниклары, авыл хуҗалыгы һәм медицина хезмәткәрләре, шулай ук спорт осталары бар. Мондагы халык бердәмлеге һәм тырышлыгы белән аерылып тора. Араларында иң мәшһүр физика, математика фәннәре докторы, профессор, Тайстерның ат казанган фән эшлеклесе Александр Гаврилович Шафигуллин, якташлары өчен Әхмәдулла Шафигулла улы. Бәйрәм көнендә биредә аның истәлегенә мемориаль барельеф ачтылар. 1921-1922 елларда Татарстанның меңнәрчә кеше Бәйрәмдә актив авылдашларга бүләкләр тапшырдылар. Тирә-яклардан җыелып кайткан туган тумача, дус, иш өчен күңелле уеннар бәйрәм концерты да әзерләнгән иде. Туймат халкына килсә, алар бит эшчән халык, булган халык. Алар кая гына кушылмады. Түбә югары кәминкә белән кушылдылар. Әпәт Туймат эшләп бирде анда. Кара Чишмә белән кушылдылар. Әпәт Туймат халкында эшләп бирде. Аннан соң Кармалка белән кушылдылар. Анда да урыслар эшләмәде, Туймат халкы эшләп бирде. Эшчән халык, булган халык. Туймат авылында бик данлыклы шәхесләр яши. Туймат авылын күп кеше танылган бит инде. Минем белгәнчә Галимов Ильяс абый минем өчен бик каһарман кеше. Гомумән Туймат авылында районның социаль икътисади өлешенә күп өлеш кертүчеләр яшиләр. Аларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Бүгенге бәйрәмне оештыручыларга аеруча зур рәхмәт. Авыл халкы өчен Татарстанның халык артисты Резида Шәрәфиева, республиканың атказанган артисты Ринат Вәлиев, Руслан Кираметдинов, Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллияте камытаңнары һәм шатлык нуры ансамбльләре чыгыш ясады. Радифа Нугманвайдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.